Бик якты, чыннан да бик якты. Хөрмәтле иптәшләр, бу күркәм кичәдә Габдулла абыйны күргән, белгән, шактый гына аның белән аралашкан кеше буларак, берничә сүз генә әйтергә телим. Габдулла абыйны барыбыз да белә, моңлы, аһәңле җырчы итеп, аның гүзәл кеше итеп беләбез. Аның соңгы җыры, соңгы җыры, ни өчен мин менә хәзер сәхнәгә чыктым? Аның истәлеген яңартырга. Ул минем 60 яшьлегемдә Татарстан Язучылар союзының клубында үткән 60 яшьлегем кичәсендә соңгы җырын җырлады. Ике җыр җырларга тиеш иде. Аннан соң халык бик сорагач, кулын Болай куйды да, эх, тагын берне җырлыйк әле дип, Зимагур көен җырлады. Икенче көнне мәрхүм үлде, аның хәбәрен ишеткәч, ышанасы да килмәде. Шуңа күрә менә миндә ниндидер төер калды. Ул минем концертта авыр килеш Салкын тидергән ди. Мин аңа шалтыраттым, мәйтәм, менә шулай шулай, Габдулла абый, берничә көн кала. Мәйтәм, концертта җырласаң, яхшы булыр иде бер-ике җыр. Әхәт малай аннан да ага инде, ди, моннан да ага, ди, ну, барыбер киләм синең концертка, ди. Действительно, чыннан да килде, җырлады. Менә шул нидер икенче көне үлгәч, миндә шундый кадәр нидер төер калды. Мин әйтәм, үземне нидер гаепле сыман итеп сиздем. Һәм аның хәтерен яңарту өчен, хәтер, ни, аның турында истәлекләр китабы чыгарырга булдым. Менә йөрәгем шулай кушты. Һәм мин аны ул мине өч ел материал җыйсам җыйдым, ул китапны мин барыбер чыгардым. Менә ул моңлы җыр булыр дип атала. Монда иллегә якын кеше аның белән концертларда йөргән, аның белән аралашкан, кайчак концертлар вакытында йөргәндә аларда кунган кешеләр, фатирда кунган кешеләр, 40-50гә якын кеше истәлекләр белән катнашты. Мин аларга бик зур рәхмәтлемен. Мин инде бу китап сатуда беткән дип тә уйлаган идем. Мин аны яңадан тулыландырып чыгару мәсьәләсен күтәреп, мәдәният министрлыгына язган идем, алар миңа шундый җавап бирде. Баксаң, бу китап әле миндә Раннур нәшрияты чыгара торган китаплар сатыла торган кибеттә, китаплар сатыла торган кибеттә Ямаш урамында 43 нче ай йортта кечкенә генә бер матур гына күркәм китап кибете бар, шунда бар икән. Менә әгәр ни кызыксынган кеше булса, Габдулла абыйны хөрмәт иткән кеше булса, хөрмәт иткән итүчеләр дип әйтмәкче бу китапны алырга. Монда мин озак сөйләп тормыйм инде. Ул безнең арада һаман яши, яшәячәк. Аның моңнары мәңге онытылмас, халык аны бервакытта да онытмас. Ул һаман безнең арада якты моң булып яши.